Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Берничә айга сузылган аңлашылмаучанлыкка нокта куелды. Авангард хезмәт күрсәткән йортларны башка хуҗаларга тапшырдылар. Вандаллар юл билгеләрен боза, машина йөртүчеләр үзләре дә белмичә кагыйдәләрне боза. Бу очракта ни эшләргә? Шәһәр парклары һәм скверлар гына түгел, чолы суыклары да чәчәк ата. Анда су куюны никадәр зыянлы, белгечләр киңәшен тыңладык. Мостровой театры суд карары нигезендә ябык. Тик коллектив яңа сезонга әзерләнә. Тамашачы иминлеге өчен биредә ниләр эшләнгән, хәбәрчебез ачыклады. Авангард урынына яңа хуҗа эзлиләр. Бүген әлеге идарәче карамагында саналган 10 йортны башка оешмалар бүлеште. Авангард берничә тапкыр лицензия комиссиясенә документ алу өчен гариза язды, әмма уңышсыз. Шул сәбәпле ресурс белән тәэмин итүче предприятиеләр Авангард белән килешүләр төземәде. Оешма бурычлары аркасында җылылык челтәрләре предприятиесенең кара исемлегенә кертелде. Хәзер инде башкарма комитет Авангард йортларына башка хуҗалар тапты. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Авангард хезмәт күрсәткән йортларда яшәүчеләр зарланмый. Аларның күбесе идарә итүче оешмадан канәгать булган. Бары тик безне төрле якка тартулары гына тынгылык бирмәде шәһәрдәшләр. У нас устраивает и уборка, и чистота в подъезде. Мы недовольны только тем, что нам спокойно жить не дают. Видите, чистенько, все работает. А мы знаем, как другая компания управляет. Там в дом, в подъезд зайти нельзя. Дөрес 27-10 йортында яшәүчеләрнең кайберләре җылылык өчен субсидия ала алмый интегә. Бу оешманың идарә итү өчен лицензиясе булмау белән бәйле. Деньги не перечисляют. Какие деньги? Какие деньги? За отопление. Субсидия. Да. Хәзер йортларга башка идарәчеләр хезмәт күрсәтәчәк. 1 июльдә торак инспекциясе Авангардка лицензия бирүдән баш тарту турында боерык чыгарды. 15 көн эчендә фатир хуҗалары җыелыш үткәреп бу сорауны хәл итәргә тиеш иде. Тик очрашуга беркем дә килмәгән. Нәтиҗәдә башкарма комитет Авангард йортлары белән идарә итү өчен конкурс игълан итте. Авангард отказано. Авангардка лицензия бирмәделәр. Хәзер 10 йортка хезмәт күрсәтә алмый. Бу исемлектә 20-01, 27-05А, 54-18А, 27-10А, 47-36-1, 47-36-5, 47-36-6, 50-14А, 59-21 йортлары. Идарә итүче оешма йортларга 1 елга якын лицензиясыз хезмәт күрсәтте. Оешманың генераль директоры сүзләренчә, лицензия ул гади кәгазь генә. Мы моем, чистим, убираем. Без җыештырабыз, юабыз. Ни өчен бөтенесе лицензия сорый аңламыйм. Гаиләдә хатыннарыгыз җыештырган өчен лицензия сорамыйсыз бит. Бу акча чыгару гына. Чөнки лицензия алу өчен 30 мең сум түләргә кирәк. Беркетмә нигезендә без лицензиясыз да эшли алабыз. Оешманың лицензиясыз булуы шәһәрдәшләр арасында аңлашылмаучанлык тудырды. Аларга 2 квитанция бирелде. Җылылык челтәрләре предприятиесе җитәкчесе сүзләренчә, коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләп баручыларның акчалары ресурслар белән тәэмин итүчеләргә барып җитмәгән. Нәтиҗәдә Авангардның оешмага 10 миллион сумнан артык бурычы бар. Люди вроде население защищено. Халык закон тарафыннан якланган. Алар коммуналь хезмәтләр өчен түли. Әмма идарә итүче оешма ресурслар өчен түләр урынына ишек аларын төзекләндерә. Барысы да матур, әмма һәр нәрсәнең ахыры була. Бүген аңлашылмаучанлыкка нокта куелды кебек Авангард хезмәт күрсәткән йортларны төрле идарә итү оешмаларына бүлеп бирделәр. Аларның исемлеген Шаллы ТВ телеканалының ВКонтакте челтәрендә рәсми төркемдә күрә аласыз. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Сергей Вильданов, яңалыклар. Узак еллар яшәгән фатирыңнан куып чыгарырга да мөмкиннәр. Жилкомсервис идарә итү оешмасына коммуналь хезмәтләр өчен халыкның 127 миллион сумлык бурычы җыелган. 250гә якын шәһәрдәшнең әҗәте 100 меңнән дә артып китә. Коммуналчылар суд карары нигезендә гаеплеләрне фатирсыз да калдыра ала. Бүген шәһәр судында шундый эшләрнең берсе каралды. Сагировлар гаиләсенең бурычы 184 меңгә җиткән. Ответчики в течение 6 месяцев, более месяцев оплачивали. Бурычлы гаилә хуҗабикәсе үз йөзен күрсәтергә теләмәде. Сатучы булып эшлим, мине таныйлар, диде ул. ГЭС бистәсенең 2нче комплексында яшәүче Сагировлар 2 бүлмәле фатирда яши. Анда 3 кеше теркәлгән. Узган ел ук идарә итү компаниясе аларны судка бирә. Гаилә идарә белән килешеп, ел башында 40 мең сум бурычын түли. Ул вакытта ай сайын 10 мең түләп бару турында ике як килешә. Тик шәһәрдәшләр шартны үтәми, бер тиен дә акча түләмиләр. Жилкомсервис хәзер янә судка мөрәҗәгать итте. Мы хотим в судебном порядке заключить мировое соглашение. Прекрасно. То есть определить сроки, в течение которого она погаснет.
Суд утырышында кабат ике як килешүгә килделәр. В рамках данного мирового соглашения Ике як килешүе нигезендә без түләүләр графигын төзеячәкбез. Ягъни ул бурычларын өлешләп түләргә тиеш була. Әгәр дә бу килешү үтәлмәсә, без закон нигезендә аларның фатирын тартып алу хукукына ия булачакбыз. Жилком сервис идарәсенә коммуналь хезмәтләр өчен халыкның 127 миллион сум бурычы җыелган. Киләсе җомгада әҗәтлеләр өчен коммуналчылар мөмкинлек ярминкәсе үткәрергә җыена. Һәрбер килгән кешегә тәкъдим итәчәкбез. Килешүләр төзергә возможность. Килешү төзүгә өчен, значит, кемнәрдер бар, значит, алар белмиләр, что алар бүген может аларга государственная поддержка. Оннан соң безнең бит әле бар бүген эшче урыннарда. Кемнәргәдер может эш тәкъдим итәргә. Ә инде Сагировлар гаиләсенең коммуналь хезмәтләре өчен әҗәте буенча суд утырышы 13 сентябрьдә дәвам итәчәк. Илсия Валиуллина, Валентин Красильников, Яңалыклар. Тизлекне чикләүче билге урынына кара тап. Монда күренеш прибрежный бакчачылык ширкәтенә бару юлында гадәти күренешкә әйләнеп бара. Бозылган билгеләрне инде бер генә тапкыр алыштырмадылар. Тик хәл кабатлана. Әле урында камералар да бар. Машина йөртүчеләргә бу очракта үз хукукларын ничек якларга? Урында безнең иҗат төркеме булып кайтты. Юл билгесенә якынрак килеп карасаң, бу яу аша тизлекнең сәгатенә 50 км гына булырга тиешлеге күренә. Тик машина йөртүчеләр моны искәрми, тизлекне арттыралар. Бу юл бер юлы берничә бакчачылык ширкәтенә илтә. Чикләүче билгеләр әле берничә ай элек кенә барлыкка килде. Чөнки монда авариялар еш була иде, ди инспекторлар. Җәүләрне таптату очраклары да теркәлгән. 2014 елда 4 кеше үлгән булса, узган ел юлда 2 кеше һәлак булган. Быел исә авариялар теркәлмәгән. Тик тизлек яратучылар юл билгеләре куюны ошатмады, ди бакчачылар. Ну это, конечно, вандализм. Это хулиганы молодые. Ночью поздно едут и замазывают. Специально замазывают. Ну, не зря, наверное, этот знак поставили. Поэтому я считаю, что их надо как-то выловить, вот этих, кто это делает постоянно. Буялган юл билгесеннән ерак түгел юхиди камералар урнашкан. Машина йөртүче тизлек чикләнү хакында белми һәм автомат рәвештә юл кагыйдәләрен боза булып чыга. Мондый хәлдә аларга нишләргә? Водитель, который увидел. Буялган яки бозылган юл билгесен күрә икән, машина йөртүче аннан алдагы билге буенча хәрәкәтләнүен дәвам итәргә тиеш. Зыян китерелгән юл билгесен күргән очракта инспекторлар юхидиның кизү бүлегенә 37-95-59 телефоны буенча шылтыратырга киңәш итә. Ул очракта юлчылар билгене яңага алыштыра. Лесенханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 7 яшьлек баланы машина бәрдерде. Вакыйга кичә кичке якта Шулман проспекты һәм Рәис Биләев урамнары киселешендә Җәяүле юлында булды. Юл иминлеге инспекторлары фаразлавынча, бала юл аша светофорның кызыл уты янганда чыккан булырга тиеш. Шулман проспектында юлларны ремонтлауда роль уйнаган. Автомобиль йөртүче ком өеме аркасында баланы күрмәгән. В момент ДТП девочка была... Хәләкәт вакытында кыз әбисе белән була. Әбисе юлның икенче ягында торган. Хәләкәт нәтиҗәсендә бала авыр җәрәхәтләр ала. Машина йөртүченең гаебен тикшерү ачыклаячак. Хәзер кыз авыр хәлдә хастаханәдә. Табиблар аның баш мие, күзе, уча сөяге җәрәхәтләнгәнүе хакында әйтә. Баланы башкала хастаханәсенә дә күчерергә мөмкиннәр. Факт буенча тикшерү бара. Әмма машина йөртүче һәм зыян күргән баланың әбисе биргән күрсәтмәләр туры килми. Фаҗига шаһитларының юхидинең кизү бүлегенә шалтыратулары сорала. 52:09 йортында ут чыгып, 31 яшьлек шәһәрдәш янып үлде. Янгын сундыру хезмәтенә хәбәр кичә кич белән 7 тулып киткәч кабул ителә. Йортның 11-нче подъездында 2 бүлмәле фатир яна. Хәзер бу факт буенча тикшерү эше бара. Янгын икенче катта 2 бүлмәле фатирда килеп чыга. Бу вакытта Хуҗабикә һәм аның улы өйдә була. Шаһитлар фикеренчә, Хуҗабикәнең 31 яшьлек малае өйгә кереп, йокы бүлмәсенә бикләнә һәм кара каршы торучы 2 караватка ут төртә. Кич белән эскәмбиядә утырганда Тимур кайтып кирип китте өенә. Анасы кирде. Хәзер мин аны ишекне ачып кертәм дип кирип китте. Чыкмый да чыкмый, мин көтеп утырам. Аннан соң күпмедер вакыттан кычкыра, булышыгыз, ярдәм итегез дип анасы кычкыра. Янгын йокы бүлмәсенең 6 квадрат метрын чолгап ала. Фатирның бөтен бүлмәсе хәзер сөрем эчендә. Туганнар әйтүенчә, ират аек булмаган яки наркотик кулланган булган. Ул әнисенә дә янаган. Заранее минут за 20 до пожара. Янгын чыгарга 20 минут кала ул әнисе белән баскычтан өйләренә күтәрелгән. Өйгә кергәч, әнисенә фейерверк ясаячагы турында әйтә. Бүлмәсенә кереп бикләнә. Хуҗабикә төтен исен сизеп үзенең бүлмәсеннән чыга һәм ут күрә. Урамга чыгып янгынчыларны чакыра.
комнате. Гаилә психиатрия дәваханәсенә инде берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән булган. Егет ут төрткәч коридорга чыга һәм бүлмә ишеген ачтырмас өчен ишекне тотып тора. Ее здесь закрыл и И сказал, май битом хотел жить. что будешь ты со мной на том свете, я тебя не оставлю здесь. 59-02 йортыннан 19 кеше эвакуацияланды. Ут төртүче ир-ат үзе янып үлде. Илсия Валиуллина, Екатерина Батыренкова, яңалыклар. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Яршалла, мейдан, каршы ал. Нихаят, күптән көтелгән тамаша, зур концерт, көзгә солянка. Танылган җырчылар, популяр җырлар. 9 сентябрь килми калма. Син монда булырга тиеш. 6+. Бояре, господа, вам на ярмарку! Сюда! Здесь у нас не тары-бары, всероссийские товары! Выставочный центр Удмуртия представляет с 26 по 30 августа всероссийскую ярмарку в Набережных Челнах. Вкусные продукты и оригинальные товары для всей семьи. Ждем вас в павильоне у гипермаркета Эссен, 65-й комплекс, проспект Яшлык, 14. 25 августа на сцене органного зала лауреат международных конкурсов Ильсияр Сулейманова «Орган» с программой «Дню Республики» посвящается. Сіз яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Август акыры һәм сентябрь башында этмәчеләргә котыру авыруыннан вакцина ясау башлана. 2 атна дәвамында 3 кешелек 2 бригада Орловка, Сидоровка, Элеватор тауына һәм предприятиеләрнең машина кую урыннарына чыгачак. Моның өчен Казаннан 4000 вакцина кайтарылган. Быел Чаллыда котыру авыру теркәлмәде. Дөньяда ел сайын әлеге авырудан 50 меңнән артык кеше һәм миллионнан артык хайван үлә. Проблема елдан-ел кескенләшә. Слегей белән вирус бүлеп чыгаручы авыру хайваннар котыру чире таратучылардан санала. Вирус чыганагы булып, нигездә төлкеләр һәм янутлар санала. Бу эшкә каршы бер ветеринарный служба үзегенә алып бара алмый, кешеләрдә аңлы булырга тиеш, бакчага барган этләрен, псиләрен обязательно вакцинировать итәргә тиеш. Барамы, бармыймы, барыбер урамга чыгып йөриләр. Без вакцинацияны үткәрәбез суббота көнне бушка. Әйтергә кешеләр килсеннәр, вакцинация ясатсыннар. Шолы сулыклары чәчәк ата. Сүз кечкенә күлләр хакында гына түгел, елгалар турында да бара. Бүген безнең төшерү төркеме шәһәр пляжында һәм күрше санкция үтмәгән пляжларда булып кайтты. Бар урында да бер үк төсле картина. Шулай да шәһәрдәшләр әле дә суда бик теләп куена. Суның яшеллеге нормаль күренеш. Ул яшел су үсемнәренең чәчәк ату күренеше. Быел аның шул кадәр күп булуы җылы һава шартлары белән бәйле. Мондый суда куенырга мөмкин. Тик шикләнүләр кертергә кирәк. Чөнки кайбер кешеләрдә ул аллергия тудырырга мөмкин. Ә инде ялгыш су йоткан очракта ашказанына зыян килергә мөмкин. Театр ябык, яңа сезонга билетлар сатуда. Шәһәрдә бу көннәрдә Мастеровой рус драма театрының эшчәнлеге буенча сорау хәл ителә. Бина ябылуның сәбәбе янгын куркынычсызлыгының үтәлмәве. Күзәтчелек бүлеге инспекторлары биредә 30дан артык кагыйдә бозу очрагын теркәде. Тиздән шәһәрдәге барлык сәнгать учреждениелары, иҗат коллективлары өчен яңа сезон ачылачак. Мастеровой артистлары әлеге тантанага әзерләнәме? Хәбәрчебез ачыклады. Мастеровой театры бинасында төзекләндерү бара, эшләрнең 70% башкарылган инде. Янгын турында килү системасы яңартылган. Сәхнә һәм тамашачылар залы янгыннан саклаучы сыекча белән эшкәртелгән. Ут тиз кабынучан предметларны читкә алып куйганнар. Одно из самых главных нарушений было эвакуационные выходы. Они были менее метра 20, теперь мы их расширили. Мастеровой театрында тамашачыларга куркыныч янавы турында янгын күзәтчелеге инспекторлары узган ел кышын әйткәннәр иде. Бу хакта прокуратура да белде. 28 июньдә суд карары нигезендә Мастеровой театры үзенең эшчәнлеген туктатты. Театр җитәкчелеге барлык хаталарны төзәтергә кирәк дигән фикердә. Хәзер бинаның 2 һәм 3 катларында төзекләндерү ахырына якынлашып килә. Осталось только у нас сделать подвал. Подвалда башкарасы эшләр бар әле. Склад өчен бирелгән мәйданны кичерәйтәбез. Тиздән янгын күзәтчелеге инспекторларын яңадан чакырсак та була. Мастеровой театры директоры башкарма комитет зур ярдәм күрсәтте ди. Ремонт эшләренә шәһәр бюджетыннан 1,5 миллион сум күләмендә акча бүленгән. Все зависит от поддержки города.
Шәһәр ярдәменә күп нәрсә бәйле. Әгәр шәһәр акча бирмәсә, ремонт ясый алмас идек. Ярдәм булгач, без барлык проблемаларның хәл ителәсен белә идек. Хәзер бинада эшчәнлек алып бару өчен прокуратура һәм янгын күзәтчелеге хезмәткәрләренең рөхсәте кирәк. Республиканың югары судына театр ябылгач, апелляция язган булганнар. Суд карары уңай булыр дип ышана артистлар. Хәзер алар ревизор әсәрен сәхнәләштерергә әзерләнә. Гүзәл Шиһапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шолы татар драма театры исә 26-нчы сезонына әзерләнә. Ул гадәттәгечә октябрьнең 1-нче җомгасында ачыла. Шолы драматургы Айгөл Әхмәтгалиеваның күп кенә бәйгеләрдә җиңү яулаган «Ул бит кичә иде» лирик комедиясе белән башланып китәчәк. Спектакльне сәхнәгә театрның баш режиссеры Фаил Ибраһимов куйды. Яңа сезонда театр Татарстанның халык артисты драматург Булат Сәләховның 2 әсәрен сәхнәләштергә дә исәп тота. Аны сәхнәгә республиканың әйдәп баручы режиссеры, Казан татар яшьләр театры баш режиссеры Ринат Әйюпов әзерләргә тиеш. Без аны инде менә хәзер октябрь айларында рольләрне бүлеп, текстларны тапшырып, инде 2017 елның башыннан төпләп керешергә исәп. Артистларыбыз белән яңадан менә ниндидер бер тамашачыларыбыз гаҗәпләнерлек бер әсәр чыгарасыбыз килә. Бүгенге менә шулар, сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.